Әссәламегаләйкүм, мөхтәрәм милләттәшләребез. Төрле төбәкләрдә яшәүче халкыбыз тормышында һәм яшәешендә булган кайбер вакыйгалар һәм яңалыклар белән бу атна дәвамында сезне мин, Инсаф Абдулла, таныштырырмын. Сез татарлар тапшыруын карыйсыз бүгенге чыгарылышта. Бөтен Россия татар теле олимпиадасы. Рәхәт, шундый көтеп алынган җиңүем булды минем. Мин шат. Березовский шәһәре китапханәсе. Библиотека бай, укырга күп. Килүчеләр дә шактый монда, йөриләр халык. Бик әйбәт. Ташкент дуслык ансамбле җырчысы Раушан Хаджаков. Татар милләтенә карата хөрмәт, игътибар көчле булды. Өйдә татарча ашлар да әзерләдек, татар җырларын да җырладык. Ульяновский шәһәренең Нур халык театры. Рәхәтләнеп уйныйбыз, ял итәбез. Бик күңелле театр. Әйбәт. Татар дөньясында көн саен бик күп вакыйгалар һәм бихисап чаралар уза. Шуларның мөмкин кадәрен сезгә җиткерү максатыннан тапшыруыбызда татар дөньясы яңалыклары. Әлеге яңалыклар беркемне дә битараф калдыра алмый безнеңчә. Тукай премиясына дәгъва кылучы язучылар исемлеге билгеле булды. Флера Гыйззатуллина белән Ләбиб Лерон намзәт булачак. Бүген 7 февральдә Татмедиада язучылар аларның кандидатурасы турында, әсәрләре хакында фикер алышты. Казан Уфа поезды йөри башлаячак. Бу хакта Башкортстан башлыгы Радий Хәбиров белдерде. Поездлар татар-башкорт бизәкләре белән бизәләчәк. Мондый карарга 31 гыйнварда киленгән. Уфадан Казанга поезд 15 сәгатьтә, ә киләчәктә 12 сәгатьтә килеп җитәчәк. Татар спортчысы Камилә Вәлиева фигуралы шоу буенча Олимпиадада беренче алтын медален яулады. Кытай башкаласы Пекинда узучы 24 кышкы Олимпия уеннарында барлыгы 15 татар егете һәм кызы да катнаша. Татарстан режиссеры, продюсер Илшат Рәхимбай Микулай фильмы өчен краудфандинг сулы белән акча җыюлары турында игълан итте. Фильмның гомуми бюджеты 23 миллион сумнан артык. Свердловск өлкәсендә Татарстан киносы көннәре узачак. Ул 12 февральдән 20 февральгә кадәр дәвам итә. Тамашачыларга Әпипә, Исәнмесез, Байгал, Сөмбел фильмнары күрсәтеләчәк. Финляндиядә татарча хайку җыентыгы дөнья күрде. Шигырьләр татар телендә кирилл һәм латин графикасында һәм инглиз телендә тәкъдим ителә. 99 хайку дип аталган китапны Финляндиядән Фазилә Насретдин язган. Бөтендөнья татар конгрессының Түбән Кама шәһәре бүлеге җитәкчесе Рөстәм Ганиевка 70 яшь тулды. Ул Түбән Кама шәһәрендә милли хәрәкәттә актив катнашуын дәвам итә. Милли җыеннар уздыра, заманында татар мәктәпләре бакчалары ачуда катнашкан шәхес. Рамазанга әзерләнү өчен Коръән курсларына 100-дән артык казанлы язылган. Дәресләргә йөрергә теләүчеләр планнан күбрәк булу сәбәпле, Апанай мәчетендә өстәмә Коръән курслары оештырылачак. Җир шары буйлап яшәүче халкыбызның яңалыклары, зур башлангычлары хакында, хөрмәтле милләттәшләр, сез дә безгә җиткерә аласыз. Адресыбыз экранда. Узган атнада Казанда татар теле һәм әдәбиятыннан Россия күләм олимпиада узды. Белемнәрне сынарга 20 төбәктән 160 укучы килгән иде. 7 төбәк читтән торып катнашты. Кемнәр җиңү яулады? Һәм соңгы елларда татар телен укытуда килеп туган проблемалар Россия төбәкләренә ничек йогынты ясады? Айзат Шаймерданов репортажында. Олимпиадада катнашучыларны һәр почмакта укытучылар күзәтеп тора. Өстәлдә артык әйберләр юк, бар да катгый, дәүләт имтиханындагы кебек. Башкортстанның Бүздәк районыннан килгән 10 сыйныф укучысы Дарина Ергизова әле үзенең җиңүчеләрнең берсе булачагын белми дә. Ул биремнәрне үтәгән арада безнең белән аралашырга вакыт таба. Биремнәр эшләрлек, кабатласаң, укысаң, эшләп була. Минем әнием татар теле укытучысы һәм инде үземнең укытучым белән бик каты әзерләндем. 3 ел катнашам. Хәзер өйрәнеп беттем. Дарина үзе шигырьләр яза һәм аның хыялы укытучы булу. Әйткәнемчә, минем әнием дә татар теле укытучысы, апам да татар телен бик яратты. Халыкара олимпиадада җиңүче булды. Елда саен килә иде олимпиадага һәм мин дә аларның артыннан барам. Быелгы татар теле һәм әдәбиятыннан Россия төбәкара олимпиадасында 20 төбәктән 155 укучы катнаша. Шулай ук 7 төбәк читтән торып биремнәрне үтәде. Безнең 2016 елда 17 төбәктән укучылар катнашкан булса, быел исә безнең 27 регионнан укучыларыбыз катнаша. Әлеге олимпиадага да безнең иң беренче чиратта укучыларыбыз үзләренең регионнарында мәктәп этабын үтә, район этабын үтә, шуннан соң республикасы яисә өлкә этапларын үткәч, җиңүче һәм призлы урын алган укучыларыбыз Казанда татар теле һәм әдәбиятыннан төбәкара олимпиада катнаша. Башта укучылар 3 сәгать дәвамында татар теленнән биремнәрне үтәде. Бу тестлар көннең икенче яртысында әдәбиятка тотындылар. Монда инде инша язарга кирәк. Татар теле бик шәп авыр булмады, җиңел булды. Но әдәбияты бераз авыррак. Но аннары без укысак әйбәтләп, аны язып әйбәт була, лагып була. Международный олимпиадага. Әдәбият ничек? Бераз авыррак. Нәрсәләр авыр? Күп ниләрне белмәсән, произведениеләрне, әсәрләрне, син аны әйбәтләп яза алмыйсың да. Без апам менән Латыпова Венера Рашидовна менән хәзерләндек, дәресләрдә хәзерләндек, китаплар укыттык, правилаларны укыттык, шигырьләр ятлаттым. Ариадна Омск өлкәсенең данлыклы Үләнкүл авылында белем ала. Аңа мәктәптә татар телен күп укыган төбәкләрдәге балалар белән көрәшү авыррак, чөнки Үләнкүл мәктәбендә татар теле атнасына нибары бер тапкыр гына керә. Безнең 2008 елны кими башлады дәресләр. Безнең алда 2 сәгать укый идек татар телен, хәзер инде ярты сәгатькә калды ул. Яңа елга хәтле без татар телен укыйбыз. Яңа елдан соң инде татар әдәбияты укыйбыз. 17 сәгать килеп чыга атнасы елына. Ни өчен әйтәм, чөнки олимпиадага авыр әзерләргә балаларны. Олимпиадага авыррак, чөнки әсәрләрне укып өлгермиләр. Татар әдәбиятыннан да катнашырга кирәк бит монда килсәк. Балалар рус теленә күбрәк хәзерләнәләр, чөнки анда ЕГЭ бирәләр алар. Омскиның күршесе Төмән өлкәсендә вазгыять яхшырак. Монда татар теле һәм әдәбияты атнасына 3 көн керә. Тел гаиләдә сакланмыйча әзрәк инде югала, ләкин шул яңа программалар аркасында гына уку программаларына җитешәбез дип әйтергә була. Балаларны бик нык кызыксындырып укытыр өчен иң кулае укытучы үзе бик күп белергә тиеш. Укытучы баланы кызыксындыра алса, бала кызыгып укый, тырыша. Сез дә беләме татарча балалар? Әлхәмдүлилләһ. Әлегә беләләр. Ну, беләләр дип мактанып та булмый. Менә начальник класска бергә икегә киләләр. Без аптырыйбыз. Әти-әниләре акцент белән татарча сөйләшә, ә бала әти-әни сүзен дә әйтә белми татар телендә. Бу нәрсәлектән? Ну, мин генә уйлыйм инде, алар бала белән гәп корырга вакыт тапмый бөтенләй. Чөнки алар кухняга чыга ашарга дип, анда телевизор сөйләп тора рус телендә. Тиз генә телевизордан карап-карап кына тагы да русча сөйләшүне тыңлый да чыгып китә бүлмәсендә. Анда аның телефон, компьютер, анда бөтен нәрсә тагы да шул рус телендә алып барыла. Шуңа күрә татар телендә әти-әни белән сөйләшү юк. Бүген Россиянең 28 төбәгендә 1100 татар мәктәбе бар дип санала. Ягъни бу фәннәр татар телендә укытыла дигән сүз түгел. Монда татар теле дәресе керә. Туган телне саклау, үстерү мәсьәләсен гаиләгә генә кайтарып калырга ярамый бүгенге көндә. Гаилә әлбәттә төп рольне уйный. Ләкин әлеге гаиләдә тәрбияләнгән балаларның балалар бакчасында, мәктәпләрдә туган телен ФГО стандартлары нигезендә бүгенге көндә илдәге аларның хокуклары, үзләренең туган телләрендә уку сайлау мөмкинчелеге һәм төбәкләрдә дә ул ФГО стандартлары нигезендә татар теле әдәбияты максималь рәвештә 3 сәгать дәвамында укытыла. Әлеге мәктәпләрдә безнең татар теле күләме бар, безнең атнага 3 сәгать укытыла торган мәктәпләр, бар атнага 1 сәгать укытыла торган мәктәпләр. Ә мәсәлән, Чувашия Республикасында без күптән генә түгел булдык мәктәпләрдә атнага 5 сәгать татар теле һәм әдәбияты укытыла. Татар теле һәм әдәбиятыннан безнең олимпиада биремнәре ул программага гына нигезләнми. Әгәр дә инде без бигрәк тә менә мондагы килгән укучылар әдәбиятны, грамматиканы тирәнтен өйрәнергә тиеш. Шуңа күрә олимпиада биремнәре дә безнең катлаулы. Юкка чыкты бик күп теләкләргә, күп эшләргә булган өметләр. Олимпиада барлыгы 3 көн дәвам итте. Мәдәни чаралар да каралган иде. Белемнәрне тикшерүдән тыш шигырь сөйләү осталыгы буенча да бәйге узды. Башкортстаннан Артур Фәритов һәм Оренбургтан Камилә Ниматуллина җиңүче дип табылды. Тик күкрәге еш-еш күтәрелде. Күл тибрәнгән кебек җил белән, юк, ышанмыйм диде, тавышы чыкты. Калтыранып, авыр көрсенеп. Ә инде олимпиаданың төп җиңүчеләренә килгәндә, барлыгы 8 укучыны билгеләделәр. Һәрбер сыйныф арасыннан берешәр төп җиңүче. Бүләкләр Свердловский, Түбән Новгород, Оренбург, Пермь, Башкортстан һәм Чуашстанга китте. Әйе, бик шәп. Сүзләр дә табып бетерә алмыйм. Әйткәннән бирле мин әзерләндем. Аннан соң ОГЭга да әзерләнергә кирәк, шуңа күрә кыен булды. Рәхәт, шундый көтеп алынган җиңүем булды бу минем. Мин шат, укытучыларыма, әти-әниләремә бик зур рәхмәт монда килгәнемә. Мин шат. Мин медицина ягына китәсе, китәргә теләкләрем бар. Тик татар телен онытырга юк, аяла ярамый. Мин әлбәттә татар телен онытмаячакмын. Төрле түгәрәкләр була. Әйе бит, аларда булса катнашырга тырышырмын. Татар теленнән олимпиада моның белән генә тәмамланмый. Иң яхшы укучылар апрель азагында халыкара олимпиадада катнашачак. Анда Россия төбәкләреннән тыш Австралия, Америка Кушма Штатлары, Төркия, Финляндиядән дә укучылар килер дип көтелә. Айзат Шаймарданов, Татарлар, Казан. Бүген Урта Урал төбәгендә татар телен саклап калу нигездә якшәмбе мәктәпләре, мәчетләр, китапханә һәм халык ансамбльләре җилкәсенә төшә. Свердловск өлкәсенең Березовский шәһәре китапханәсендә яңа басмалар белән танышырга була. Тулырак алдагы язмада. Свердловский өлкәсе Березовский шәһәрендәге үзәк китапханә башка шундый учреждениелар кебек үк пандемия чорында күп кенә авырлык кичерде. Шундый вәзгыятьтә аның хезмәткәрләренең мәдәният дигән милли проектта 10 миллион сумлык грант отуы зур сөенеч булды. Әлеге акчаларга китапханә тулысынча диярлек үзгәртелде. Ашау урыннары, йомшак кәнәфиләр һәм укучылар белән очрашулар өчен зал булдырылды. Билгеле, биредә QR-кодлар һәм битлекләр белән генә керергә мөмкин. Тик халыкны чикләүләр куркытмый. Яңа китапханәгә кеше элеккегә караганда да күбрәк йөри. В прошлом году, когда пакет документов ушел на федеральный уровень, порядка 673 библиотек подали свои пакеты документов, проекты на федеральный уровень. И из них всего 8 библиотек набрало максимальное количество баллов. То есть и мы туда вошли. Это самая рейтинговая, можно так сказать, библиотека в Российской Федерации. Мне очень нравится эта библиотека. Она стала более современной. Это библиотека нового уровня, в которой появилось намного больше книг. Здесь появилось больше залов. Здесь есть место для чтения и взрослым, и детям. Также здесь есть модное кафе, в котором можно перекусить. Мне очень нравится. Тәҗрибәле китапханәчеләр халыкны китап укырга кызыксындыра белә. Гөлсия Гарипова бу эштә аеруча уңышлы эш алып бара. Ул бигрәк тә татар телле укучыларның ихтыяҗын яхшы аңлый. Безнең китапханәбез ел саен матур, эчтәлекле татар әдәбиятләре белән тулыландырып торыла. Без үзебез китап Казан нәшрияты белән тыгыз элемтәдә торабыз. Ел саен инде китапханә безнең Казан утлары, Сөембикә һәм Идел журналлары яздырылып алына китапханәгә. Свердловский өлкәсендәге татар әдәбияты буенча китап фонды барлыгы 7000 данә. Березовский шәһәрендә 1000 китап. Бу иң яхшы күрсәткечләрнең берсе. Библиотека бай, укырга күп. Килүчеләр дә шактый монда, йөриләр халык. Бик әйбәт, халыкка менә бик әйбәт ремонт ясадылар. Шәһәр китапханәсе Березовскийның Курай халык ансамблендәге үзешчән артистларның җыелу урыны да. Биредә алар мәктәптә ана телендә китаплар укыганнарын искә ала. Шулай ук репетицияләр дә үткәрәләр, чыгышлар да ясыйлар. Гөлсия Гарипова Березовский китапханәсендә татар әдәбияты кичәләрен еш уздыра. Ана телендә аралашырга теләгән һәркем әлеге чараларга килә ала. Быел инде Курайның үзенә иярчене дә бар. Хәзер быел балалар белән дә эшлибез. Эшли Илнур Илгизарович безнең, без бик тә бәхетле инде Илнур Илгизаровичның менә шулай күп еллар безнең белән хезмәттәшлек итүе. Башлаган менә шушы балалар төркеме белән оешкан эш, ул инде безнең киләчәк, безнең мәдәниятнең киләчәге гомерле булсын дип әйтәсем килә. Пландагы чаралар турында Гөлсия Гарипова үзенең социаль челтәрләренә урнаштыра. Шулай ук Березовский шәһәренең үзәк китапханәсе сайтына да кереп карарга мөмкин. Эльвира Хөснетдинова, Әлфия Габдушева, Татарлар, Свердловский өлкәсе. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, сез Татарлар тапшыруын карыйсыз. программабызның икенче өлешендә. Ташкент дуслык ансамбле җырчысы Раушан Хаджаков. Татар милләтенә карата хөрмәт, игътибар көчле булды. Өйдә татарча ашлар да әзерләдек, татар җырларын да җырладык. Ульяновский шәһәренең Нур халык театры. Рәхәтләнеп уйныйбыз, ял итәбез. Бик күңелле театр, әйбәт. Хәзер юлыбыз Үзбәкстанга. Монда яшәүче милләттәшебез Раушан Хаджаков бала чактан ук татар музыкасы һәм мәдәнияте белән кызыксына. Озак еллар дәвамында Дуслык татар-башкорт ансамбле җырчысы буларак, ул тамашачыларны үзенең чыгышлары белән сөендерә. Милләттәшебезнең эшчәнлеге һәм тормышы хакында тулырак Сәрбиназ Каримова. Үзбәкстан, Сырдарья өлкәсе зур һәм тату татар гаиләсе. Раушан Хаҗаковның балачагы шулайрак үтә. Гаиләсендә алар һәрвакыт татар гореф-гадәтләрен хөрмәт итәләр, татар телендә сөйләшәләр. Раушанның әби-бабайлары аны тәрбияләүдә аерым урын тоткан. Татар мәдәниятенә генә түгел, музыкага да мәхәббәт аңа нәкъ менә алардан күчә. Әби-бабай белән үстек, анда еш кунакка барып йөрәдерик. Бабай безнең баянда уйнарга ярата иде, әби җырларга ярата иде. Бик матур дуэт килеп чыккан иде. Шуңа күрә безнең татар милләтенә карата хөрмәт, игътибар көчле булды. Өйдә татарча ашлар да әзерләдек, татар җырларын да җырладык. Татар җырларын тыңлап үстек. Мәктәпне тәмамлаганнан соң ул Ташкент медицина көллиятенә укырга кереп, башкалага күчеп килә. Шул ук вакытта Раушан Дуслык татар-башкорт ансамбленә дә эләгә. Анда ул татар музыкасын, биюләрен тирәнрәк өйрәнеп, ансамбль артисты эшчәнлеген башлый. Дуслык ансамбленә карата мәхәббәтем, мин анда үстем. Шулай дип була, җырларга да тулысынча матур итеп җырларга мин Дуслык ансамблендә өйрәндем. Равшан Хаджаков безнең ансамбльгә 10 ел элек килде. Шундый матур, сөйкемле егет, бик матур тавышы аның. Безнең яшьләр татар телен яраталар, татарча җырлыйлар, татарча укыйлар. 2015 елда Раушан Уфада узган Идел халыкара фестивалендә катнаша. Ә 2 елдан соң Ташкент шәһәренең татар мәдәни үзәге җитәкчелеге аны Казанда узган Татар моңы халыкара конкурсына җибәрә. Биредә ул хәтта Бөтендөнья татар конгрессыннан махсус бүләгенә дә лаек була. 2017 ел Татар моңы конкурсына катнашканда ул минем Казан шәһәрен беренче тапкыр күрү булды. Мин бик тә яраттым ул шәһәрне. Мин әйтәм, үземә сорау да бирдем. Мин әйтәм, мин монда яши аламмы икән? Шул максат белән дә мин ул конкурстан соң, 6 айдан соң килдем Казанга. Минем Казандагы 3 еллык тормыш башланды шул вакыттан. Әлбәттә, ничек Казанны яратмаска? Безнең тарих, татарның мәркәзе, анда яшәгәч, анда эшләгәч, тагын да теге кеше җырлыйсы килә, бары тик татарча гына сөйләшәсе килә. Үз туганнарын сагынып, ул Үзбәкстанга кайта. Һөнәре буенча фармацевтика юнәлешенә эшкә урнаша һәм әлбәттә яраткан ансамблендә эшчәнлеген дәвам итә. Чөнки татар моңына булган мәхәббәт гел аның күңеле турында яши. Сәрвиназ Каримова, Татарлар, Ташкент, Үзбәкстан Республикасы. Ульяновский өлкәсенең Нур халык театры чагыштырмача яшь булса да, байтак кына бәйгеләрдә катнашып лауреат исемнәренә лаек булган коллектив. 2 ел рәттән Казанда узучы Идел йорт Бөтенроссия театр коллективлары бәйгесендә катнашып, ул җиңү яулады. Шушы көннәрдә генә Нур халык театры тамашачыларга яңа премьерасын тәкъдим итте. Премьераны Рәмис Сафин да тамаша кылды. Җан кисәгем, әниең әле шатланып үлә торгандыр. Менә минем сыман киленгә тап булганына, менә минем сыман бер дә өйләнмәгән малаена, минем сыман килен эләксен дә шатлыктан үләрсең, шулай бит. Нур театры коллективы чыгышын семберләр һәрчак көтеп алалар. Хәтта быелгы чикләүләргә дә карамастан тамашачы зал тутырып килгән. Җәмиләнең спектакле бигрәк тә матур, бигрәк тә сагынып көтеп тордык без аны, күптән булмады инде. Аның барлык спектакльләре мәгънәле, тәрбияли торган спектакльләр. Яшерен батырын түгел, бүген күпчелек үзешчән театр коллективлары сәхнәгә куяр өчен җиңел уйнала торган азрак кеше катнашучы әсәрне алырга тырышалар. Ләкин Нурның режиссеры Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре Җәмилә Мифтахова авыр, катлаулы сюжетка корылган татар драматургиясе классиклары пьесаларында сәхнәләштерергә ярата. Гади спектакльләрне сайламыйм. Катлаулыракны, менә халыкка гыйбрәт бирә торганны, балаларга үрнәк алыр өчен шундый тәрбияли торган спектакльләрне сайлыйм. Аннан соң инде артистларыбызның холкына, характерларына туры килә торган рольләрне дә сайларга туры килә. Сыерымнан котылдым. Нәрсә? Саттым. Зойка мама. Син, әти, без бит инде килешкән идек. Тереләй суйдылар. Бүген Нур театры тамашачыларга үзләренең беренче спектаклен, Әминә Яхинаның Аккошым минем спектаклен тәкъдим итә. Коллективта театр оешкан көннән бирле үзгәрешсез. Шәһәрнең танылган үзешчән сәнгать остасы Гөлинә Җаббарова бүген үзенең 12нче ролен башкара. Төрле рольләр булды. Яшь кыз роле дә уйналды, хатын, өлкән яшьтәге хатын кыз ролен дә уйнап алдым инде. Менә шундый усал кеше белән дә, усал кеше булып та уйнадым, бик добрый, бик добрый кеше булып та уйнадым инде. Төрле, төрле рольләрдә уйнарга туры килә. Ирле хатынлы Фирая һәм Әнвәр Шәйхетдиновлар да Сембер сәхнәсе йолдызлары. Бер генә спектакльдә алар катнашыннан башка узмый. Монда килгәч бит инде авыруларыбыз да юкка чыга, дөнья мәшәкатьләрен дә онытабыз. Өйдә бит диванда уйлап кына утырсаң, аяк-куллар да сызлый икән дип уйлап куярга да була. Ә болай ничектер сизмичә үзеп китә. Ошый безгә театр, ошый. Рәхәтләнеп уйныйбыз, ял итәбез. Бик күңелле театр. Әйбәт, бик ошый миңа театр. Төрмәдә ни өчен? Бердәнбер улымны Себергә озаттым. Тыгылмаган җиреңне үтерәм. Чуашстанның Батыр районы Татар Сыгыты авылында туып үскән Мәүлет Шәрәфетдинов сәхнә ветераны. Ул беренче тапкыр зур авыл сәхнәсенә 4нче сыйныфта укыганда менә. Шуга үз илемдә дигән җырны башкардым. Халык бик каршы алды. Әле дә һаман да шуны авылда сорыйлар, шул җырымны. Юк инде Хайруллага. Нәрсә юк? Хәзерге җимеш минеке, шулай итә җимеш. Шулай җан кисәге. Киләсе җомгага Гөлҗамал апа белән икегезне туебызга чакырабыз. Эх, баҗай! Үзешчән театрда катнашучылар, алар бер үк вакытта артист та, сәхнә эшчесе дә, кием тегүче дә, декорация ясаучы да бит әле. Үз кулларыбыз белән ясыйбыз күбесе әйберләрне. Минем инде теге үземнең мастерскоем бар. Тоже менә рәшәткәләрне ясап әйбәт кенә күрсәт, менә бу рамнарны тырышып-тырышып шулай бергә Әнвәр абыем бик менә безгә булыша. Үзебезнең кулда пычкы, балта, отвертка, шуруповертлар барысы да рәхәтләнеп эшлибез. Менә шунда галстук да тагып җибәрәбез дә, җитәкләшеп кенә ЗАГСка барырбыз. Нәрсә? Ә бу көннәрдә Нур театры озакламый Ульяновскида узачак Бари Тарханов исемендәге төбәк-ара татар үзешчән театрлар фестиваленә әзерләнә. Аңа әзерлек барышында алар Татарстанның һәм Чуашстанның татар авылларында да чыгыш ясарга ниятли. Ульяновскидан Рәмис Сафин, Татарлар. Бүгенгә менә шулар, хөрмәтле милләттәшләребез. Татарлар тапшыруы һәрвакыт сезнең белән элемтәдә. Бер генә шалтырату һәм хат та игътибарсыз калмый. Исән имин күрешергә язсын. Сау булыгыз.